Rayonda tekvando boyunca açık turnir ikinci yıl ütkərilə. Anda Pitreş, Yeşilüzen rayonları, Qozan şəhərindən kelgan 80'den artıq yaş sportçu qatnaşdı. Eң ılıq qatnaşışlar 2006 yılғы. Eң kichkinələrinə nibara 5 yaş. 2013 yılғы Pitreş sportçuları için bu birinci günə yarışlar. Мы включали этом году. Быйыл 2013 yılғы балаларны да ярышта qatnaştırabız. Алар eң kichkinələri үзләрен сынап карасыннар өчен. Балалар күптән шөгыльләнәләр. Барлыгы районда tekvando белән 86 малай һәм кыз шөгыльләнә. Күпләре ярышларның даими катнашучылары. Илья Дудкин мәсәлән, tekvandoga икенче генә ел йөрсә дә нәтиҗәләре инде бар. Занимаюсь уже 2 года tekvando. Tekvando белән 2 ел шөгыльләнәм, 3 медаль яуладым. Беренче һәм 3нче урын өчен. Ярышларда күптәп катнашам, җиңәсем килә. Илья әлеге турнирда үз үлчәү категориясында беренче урын яулады. Барлыгы бу көнне пьедесталның беренче баскычына 13 питрәшлек күтәрелде.